Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Газиз халкым, газиз милләт, әүвәл үзегезне Башкортстан мөселманнары Диния нәзарәтенә табигъ булган Уфа мәркәзебез, Киров районы Ихлас мәхәлләбезнең мөтәвәлият әгъзалары, иҗат төркемебез, Башкортстан Җөмһүрияте Диния нәзарәтенең рәисе мөфти Нурмөхәммәт Нигъмәтулла һәм дә бөтен Россия Мөселманнарның Үзәк Диния нәзарәтенең рәисе, шәйхелислам, остазыбыз һәм әдип Талгат хәзрәт Таҗетдин галиҗәнапләренең сәламнәрен җиткерәм. Сезләргә бу мөкатдәс айның һәр көненә җәүһәр күңел түребездән бер сөю китердек. Теләдек ки, бу мәхәббәт белән авыз ачыгыз. Догалар белән килдек яннарыгызга. Сөю белән, өмет белән килдек. Рамазанның бәрәкәте белән килдек сезләргә. Газизләрем, сезләргә тагы да бер догалар кыласым килә. Ягез әле, шөкер итик, я бер дөнья тутырганчы, я бер күңел тулганчы дип, чөнки сезләргә Менә мин сезнең белән бергә үз халкыгызның, хөкүмәтебезнең иманын күрергә насыйп әйләгән менә шушы Ярдәм мәрхәмәт оешмасының ширкәтенең булуы да шуның куәтле бер дәрәҗәседер. Сезгә олуг Ватаныбыз Русиядә, җәннәт кебек мәмләкәтебез Татарстанда бәхет кояшыгыз, җиһан кочагында иминлек йолдызыгыз балкысын дип догалар кылмактамын. Дабы мир и согласие воцарилось на земле, ибо наша земля в этом мире есть житница вечного бытия. Дай вам доброго нрава, доброго здоровья, доброго пропитания, благочестия и целомудрия. Пусть Аллах вас бережет от всех напастей.